Измәгәндә яшәү бәхетеннән, юл йөрүдән мәңге туймам мин, дип көйли-көйли, бу юлы алтын балыклар бөек җырчыбыз Илһам Шакировның туган авылына сәфәргә чыктылар. Кызларның уе дөньяга олы шәхес бүләк иткән Яңа Бүләк авылы һәм Илһам иҗат йорты белән якыннанрак танышу. Татар халкының мәшһүр җырчысы, безнең авылдашыбыз Илһам абый Шакиров һәр вакыт менә безнең авылга кунак булып кайтканда, шушы үзенә багышланган шушы иҗат йортына килеп, монда кунак булып китә. Быел Илһам абыйга 77 яшь тулды. Аның беренче җырларын пластинкалардан тыңлаганнар. Ә минем беренче ишетүем аудиокассетадан булды. Моңлы тавышын телевизордан ишетеп уйнавымнан туктап калганым әле дә хәтеремдә. Ой янында якыты йолдыз, миңа карап яламая шул йолдызлар якыты ялмая. Нигә күңелем моңая, йолдызлар якыты ялмая. Нигә күңелем моңая. Безнең дә бу музейга өлешебез керсен әле. Безнең Чаллы телевидениесендә булган Илһам Шакиров турындагы язманы сезгә бүләк итәбез. Әйдәгез бергәләп карап алыйк аны хәзер. Җырчы дип йөртәләр бит инде. Җырчы музыкант инде. Әгәр дә кеше җырны, моңны, музыканы яратса, аңа микипән китсә, ул кеше изге кеше була. Ул кешеләргә яманлык, начарлык эшли алмый. Чөнки ул җыр, моң үзе кешенең күңелен йомшарта, ул кешене изгеләтә. Аның монда туган һәм үсмер чаклары сурәтләнгән бу фотоэкспонатларда. Менә монда карап үтсәгез инде аның әтисе белән әнисе сурәтләнгән һәм шулай ук инде шушы Яңа Бүләк мәктәбендә 7нче сыйныфка хәтле укыган чорындагы классташлары, шулай ук менә Тиленче тамак урта мәктәбендә алар бергә классташлары белән төшкән фоторәсем бар һәм шулай ук инде безнең бу иҗат йортына аның классташлары да һәрчак кунак булып киләләр. Бездә кунакта бүген 7нче сыйныфка хәтле бергә укыган Роза апа Якупова бар. Исәнмесез балалар? Хәерле көннәр сезгә. Илһам абый яшәгән төп йортны сүткәндә аның чормасыннан мәктәп дәфтәрләре килеп чыккан. Андагы билгеләр 4 5 кенә булган. Ул билгеләр аңа матур җырлаганы өчен генә куелмады микән? Юк, балам. Бөтенесе дә дөрес бигел 5-кә 4-кә генә укыдык. Ул да шулай укыды, бер партада рәдем утырдык. Шул кадәр көләч язлы, как дәрес бетә, тәнәфес ул җырлап җибәрәдер. Аның бөтенне шулай. Ул бик шибәр, хәзер инде җамсызланды, ансында әйтергә кирәк. Картаеп китте бит инде. Ну, һаман да җылмаюы, көлүе, дип матур итеп көлүе, хәзер дә шул менә җәш чакта кебек бер аермасы да юк.
Нинди дә матур итеп җырлыйсыз. Илһам абыйның бормалары сездә дә чагыла. Аның бу мәсьәләдә киңәшләр биргәне булмадымы? Казанда укыганда 5 ел дәвамында инде Илһам абый белән бергә яшәдек. Аның менә шу репетиция ясаган вакытларында ниләрдә шуларны тыңлап, шуннан әзрәк кирип калгандыр дим инде. Булай менә шулай җырла, тегеләй җырла дип алай киңәшләр итмәде. Авылга кайткач, аның иң яратып башкарган шөгыле нәрсә? Отын ярга ярата инде, печән чабырга. Урманда йөрергә ярата инде. Аннан соң кич белән менә шу сандугачлар сайраган вакытта инде яз көне кайтса, сандугачлар сайраган тыңларга. Аннан соң инде урман тынгач, менә тын вакытта җырларга ярата. Чөнки ул тавыш бөтен дөньяга тарала инде. Бүгенге көндә сәламәтлеге ничек? Бүгенге көндә инде сәламәтлеге алай бер yerimdə авырта димин инде. Просто хәтер генә әзрәк начарлана бара. Ул бик кады, слишком кады инде. Берәү булса мондый титуллар белән, мондый дәрәҗәләр белән үзен әллә кемгә куеп йөрер. Аңа карты да, яше дә, бөтенесе дә бер тигез. Ул бер кайчан да байлыкка кызыкмады инде. Аның бөтен байлыгы шушы иҗат, җыр, менә монда әйтелгән бит инде. Бөтен иҗат гомерем татарны татар итеп калдыруга, аның милли тойгыларын уятуга багышланып үтте дигән. Менә шул сүзләр. Шулай да сез аның иң якын туганы бит инде. Аның бер дә яратып, сөеп йөргән кызы булмадымы? Мәктәптә укыганда булды диде ул. Крәшин кызы иде, исемен әйтмәде. Казанда әйткәндә инде менә антын инде язып та чыктылар инде. Фирдәүс апа белән Финляндиядә Рахил апа белән инде. Менә мин шул икесен беләм. Бу бүлмәбездә Илһам ага Шакировның 1960 елны Казан дәүләт консерваториясын тәмамлагач, инде артист булып җитешкәч, менә төрле җирләрдә Татарстаныбызда гына түгел, бөтен дөнья татарлары арасында үзенең концертлары белән чыгыш ясаган сурәтләрне күрәсез. Бу залыбыз безнең бигрәк тә уңышлы килеп чыкты. Бу залны тормышка ашыруда үзенең хезмәтен бик күп итеп күрсәткән кеше ул Чаллы Яршавы шәһәре рәссамы Шамил Камилович Якупов. Районыбызның җитәкчесе Хаҗи Васил Гарипович та әйдәгез әле шушындай матур иҗат йортында Илһам абыйны зурлап, данын күтәреп шушында никахлар теркигәле, яшь гаиләләрен төзигәле дип инициатива чыкты. Матур иттереп чынында күңелгә, гомергә истә калырлык иттереп загслар, яшьләрнең гаиләләрен төзү никахлар үтте. Былтыргы елда 12 пар, быелгы елда 2 пар үзләренең гаиләләрен төзеделәр. Уларыбыз күп җирләргә таралды. Мәскәү ягыннан килгән парларыбыз дагын алар монда загс үткәрелә торган мөмкинлек барын белгәч, безгә килеп үзләренең гаиләләрен төзеп киттеләр. Gitmey күңелемнән минем шула сөйекле илкәем оны да минем сөйгән халкым оны да сөйгән әнекәем. Райлан Гарич, буыннар жаршысы Илһам Шакировның иҗат йортын карарга кайлардан киләләр? Күрше Зәй районнарыннан килүчеләр булды, Сарман районыннан. Һәм шулай үзебезнең Тукай районы кешеләре бик теләп йөриләр. Район җитәкчеләре, башка килгән Казаннан кайткан кунаклар да бар. Әлбәттә, әлеге иҗат йортында Илһам абыйның үзенең шәхси киемнәре, шәхси әйберләре булса, ул тагы да кызыклырак булыр дип уйлыйм. Менә без күреп торасыз, безнең әле экспонатларыбыз бик күбесе бик буш. Шуңа инде аларны чыннан да ул гап-гади генә әйбер дә бит ул соңыннан тарих булып кала. Аның бере Илһам абый белән бергә утырганда
бергә фотосымы ул, яки берәр ул алып биргән берәр бүләкме, яки Илһам абыйга биргән бүләкме дигән шикелле. Менә шундый кешеләр булса, яки алар менә шунда безгә тапшырсалар, без бик бәхетле булыр идек. Белүебезчә, шушында ук Илһам яшәгәндә халык яшәр дигән фестивальдә үткәрелгән икән. Ничек соң менә кечкенә Илһамнар үсәме һәм гомумән әлеге фестиваль киләчәктә дә дәвамлы булырмы? Бик күп халык җыелды, бик күп җырчылар, бик күп чыгыш ясадылар. Анда 75 ел тулган Илһам абыебызга. Һәм инде без чыннан да ул һәр елны юбилейларда шушы даталарны без югары рәвештә матур иттереп үткәреп барабыз. Бирәк тә Сабантуйларга Илһам абый кайтса, инде ул ансы үзе бер шатлык, куаныч. Бездә суы шундый микән дип тә шаккатабыз. Хәзерге балалары арасында да өлкәнрәк күрдек кешеләрне дә күрдегез. Җырчылар бик күп. Дәвам итәчәкбез. Бездәге шу Илһамга карата мәхәббәт, җырга карата мәхәббәт, сәнгатькә карата мәхәббәт сүнмәс. Яңа Бүләк авылындагы Илһам абый Шакировның иҗат йорты күңелләребезгә җылы хатирә булып кереп калды. Җәй көне бу якларга тагын бер килергә кирәк әле дигән ният белән без кайтыр юлга кузгалдык. Yana yürek kumeyge tuğan yakta Karşı kısam yürek yolga ilkayınları yoldaş Tuğan ilde ingurlı bayfanda in yakıtı kıyar İlde ingurlı bayfanda in yakıtı kıyar